мошенниклар шалтырата башлады. Сбербанк картасы буенча. Bir gün миңа шалтыраталар, төнгүн бирдә. Без Сбербанктан диләр, мен әйтәм, нигә соң сез төнгүн бирдә шалтыратасыз? Безнең круглосуточный служба диләр. Мен әйтәм, ярый сезнең круглосуточный служба, ләкин мин йоклыйм бит. Ярый, булар миңа әйтәләр, без сезгә бонусы спасибо начислять итәбез, кайдан начислять итәргә? Картабызның номерын әйдәгез, сверим, продиктуйте диләр. Мен әйтәм, сез Сбербанк сотрудниклары булгач, сез биләргә тиеш аны. Дидем дә, булар инде шул минем теге картаның данныйларын белеп, аннан акча алмакчы булганнар. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Чит номерлар белән сөйләшмәгез. Сбербанк сотрудниклары бер кашан да сездән